Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Бинокльлар, тепловизион манипуляторлар, медикаментлар һәм азык-төлек. Чаллыдан Лисичанскига чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Автобуста чәчәкләр белән 600 ләлә чәчәге гүзәл затларның кәефен күтәрде. Ярдәм иттеләр, итәләр һәм ярдәм итәчәкләр. Чаллыдан Лисичанскига чираттагы гуманитар ярдәм һәм хәрбиләргә шифлык ярдәме җибәрелде. Йөкнең гомуми авырлыгы 18 тоннадан артык. Анда бинокльлар, тепловизион манипуляторлар, медикаментлар, азык-төлек һәм башка әйберләр бар. Хәрбиләр мәйданнан кузгалды, аларга хәерле юл теләргә хезмәттәшем дә барды. Ренат инде бу миссияны беренче тапкыр гына үтәми, аның килүенә хәрбиләр генә түгел, тыныч халык та шат ди ул. Якын көчләр көтеп торалар инде теге. Безне помощны да инде булай да. Что кан киләсез Казаннан, теге Татарстаннан. Йөк составына хәрбиләр өчен каралган әйберләр белән бергә илнең яңа төбәкләрендәге тыныч халык өчен дә кирәк яраклар бар. Волонтер Рөстәм Гатин һәм аның командасына автомобиль бирделәр. Машина Лисичанскида һәм якын тирә территорияләрдә яшәүчеләргә кайнар ризык ташу өчен кулланылачак. Бу машина безгә әлбәттә нык кирәк булган. Безнең машиналар ватыла. Бу машина белән әзрәк җиңелрәк була инде безгә. Бу машинаны алып килеп, эшләп, икенче машинаны ремонтка кертәбез. Яңа хәрби дус анда яшәүчеләргә кайнар ризык таратуда ярдәм итәчәк ди Рөстәм Гатин. Шәһәр мэры Мәгъдиев белдергәнчә, махсус хәрби операциядә Чаллыдан 2000-нән артык хәрби катнаша. Алар туган шәһәрләреннән ярдәм тоя диде ул. Бөтенегезгә бик зур рәхмәт. Хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Ярдәмегез өчен бик зур рәхмәт. Чаллы һәр вакыт кирәк булганча ярдәм күрсәтәчәк диде шәһәр мэры. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда тагын бер гадәти булмаган акция узды. Зур автобус йөртүчеләр һәм Горкоммунхоз предприятиесе хезмәткәрләре җәмәгать транспорты пассажирларын 8 март белән котладылар. Бүләккә язгы чәчәк бәйләме. Чаллылар мондый күренешкә ничек җавап бирделәр? Бу турыда безнең материалдан белерсез. Җылы теләкләр һәм котлаулар белән хезмәткәрләр матур ханымнарга 600 ләлә чәчәкләре тапшырдылар. Бик шат промежеласым киләләр. Менә чын әйтәм, чын. Бик зур рәхмәт. Берем белә сезне. Чәчәкләрне биргәч бик зур рәхмәт сезгә. Нәрсә теләбез? Исәнлек, саулык. Бик рәхәт. Нигә менә җөрәккә рәхәт. Приятно. Тем более без дела булган әле мондый җиргә эләккән юк әле безнең. Бик рәхәт, бик рәхмәт. Чәчәкләрне зур сыйдырышлы автобус пассажирларына гына түгел, җәмәгать транспортын көткән кешеләргә дә, үтеп баручыларга да бүләк иттеләр. В преддверии Международного женского дня решили организовать акцию и порадовать наших женщин, подарив яркие цветы, чтобы у них было яркое настроение, они улыбались, смеялись и никогда не унывали. Бу язга акция беренче тапкыр уздырыла, ләкин оештыручылар әйтүенчә, алар хатын-кызларга бәйрәм алды кәефе бүләк итә алуларына шат. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Туктагыз, сезнең өчен сюрприз бар. Чаллы ТВ телекомпаниясе һәм дәүләт автоинспекторлары 8 март алдыннан машина йөртүче хатын-кызларны котлауның гадәти булмаган ысулын сайладылар. Тулырак Лилия Гатина материалында. Автоинспекторлар башта документлар сорый, автоледилар аларны эзләгән вакытта язгы чәчәк бәйләмнәре белән сөендерә. Bütün хатын-кызларны, әбиләрне, әниләрне, кызларны туга матур бәйрәм белән. Мин бик нык шатмын, шундый ниләр белән тагын шулай итеп эшләсеннәр. Безгә шат инде. Шундый бүләкләр ясагач. Ирләрдән тем более. Bütün хатын-кызларны да туачак 8 март бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Автоледи өчен чәчәкләр акциясе ел саен үткәрелә торган традиция. На сегодняшний день женщины-автоледи не уступают ничем мужчинам-водителям, но даже и превосходят мужчин в плане аккуратности вождения, соблюдения правил дорожного движения. Традиционно госавтоинспекция в первые дни весны поздравляет женщин-автоледи с наступающим весенним праздником, напоминает о необходимости соблюдения правил дорожного движения и желает безопасных дорог. Тукталган хатын-кызлар тәртип саклаучы автомобиль сөючеләр булып чыктылар. Барысы да куркынычсызлык кайышын каптырган, страховкалар белән барысы да яхшы иде. Балалары исә махсус креслога утыртылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Бүгінгі менә шулар, кадерле хатын кызлар, әниләр, әбиләр, апалар, сеңелләр, сезне якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән котлыйбыз. Бу язгы бәйрәм. Сезгә тормыш яме, яшәү көче өстәсен. Саулык, сәламәтлек сезгә. Бәйрәм белән. Сау булыгыз.